Районыбызда йылдан-йыл яңы объекттар сафка индирелә. Юлдыбай авылында төзелгән фельдшер-акушер пункты быга асык дәлил. Әлеге көндә Юлдыбай авылында авыл хакимияте, музыкаль инструменттар эшләү цехы, авыл мәдәният йорты, китапхана эшләп килә. Яңы фельдшер-акушер пунктының сафка индерелүен Юлдыбайдар түземһезләнеп көтә. Шәфкать туташы булып эшләүсе Гөлшат Алламоратова әлеге вакытта халыкты авыл хакимияте урынлашкан бинала кабул итә. Медпункттың авылдан ситтә урынлашуы уңайһызлыктар тудыра. Бигрәк тә олы буын вәкилләре өчен. Бунан тыш ул заман талаптарына ла җавап бирмәй дип уй-хисләре менән бүлеште Гөлшат Яхьякова. Яңа төзелә башлаган медпунктты фапты шул тикен түземһезләнеп көтеп алабыз. Быга тиклем иң тәүдә мин эшләй башладым инде агач алама гына агач кына нидә йортта. Монда төрле яһаз да булманы, шул нимә бар, шулар менән гына эшләй башладык. Шура менә ошо авыл биләмәһе утырган зданиягә күчтек. Монда да хәзер 99 елдан булай ошында бер мөешендә утырабыз. Бу яңа һавык хырак инде, бу яңа төзелә башлаган медпунктта шул тикен түземһезләнеп көтеп алабыз инде. Менә шул тикен якты, иркен, матур, йылы булыр дип өмет итәбез. Бүген иһә иске медпункт урынында яңыһы калкып сыккан. Төзелештә Сәйит Исмәгыйлов җитәкчелегендә 4 кеше эшләй. Улар без килгәндә стеналарны штукатуркалау, түбәгә гипс картон ябештыру белән мәшгуль ине. Яңы фельдшер-акушер пунктына былтыр көз айдарында нигез һалына. План буенча бында пациентларны кабул итү, процедуралар, даруларны һаклау, хуҗалык һәм персоналдар бүлмәләре, тышта аз мобильле гражданнар өчен пандус каралган, һау үткән. Эштәр яйлы барһа, 3-4 азнанан объектты тапшырырга уйлайбыз, ди Сәйит Сәгыйть улы. Экскаватор келһә, экскаватор ебәргә обещать ителәр. Багрудная яма, канализацияга. Шул и забор эше башлана. Стена штукатурка, үтәлә плита ябыштырабыз, идәндә стена плита. Шуннан раковина ниләр установить, ишекләр кала инде. Эше күп калманы.